95 килограмм учу бурам легенда. Крашлер, Билялша. Тухватуллин Ильмир. Деп язылған манда біздің. Хам Сами Гулин Ойрат Ырымбур өлкәсінен. Шул өлкәләрдә региондағы хәзер күрәшкә тоже хәзер күтәрелә башлады. Менә вот менә ничә ел үткәрәр. Менә бу күрәшне күрсәтәләр, сабантуйлар булалар. Өлкәләрдә менә бездә дә төмәндә булды республика сабантуй. Анда шул нимә автомобильләр тоже. Анда минем бала Азимов Турал Татарстан баласы белән күрәштеләр. Шул автомобиль өчен насын Томски да шулай мен күп менә төрле район регион була. Сабантуй ул тоже реклама төсе татар кеше буенча. Акрашлар белән таныштырып узалар. Бу егетләр икесе дә бик матур краш уйнаклары күрсәтеп бил алышты. Чыннан да карап торып, аларның көндәшләрен ничек кенә җиңел генә җиңүләрен, менә әйтеп узырга кирәк, Сами Гулин Айрат ул хәтта Кубок Урала шушы Пермь краенда узган, Кунгур шәһәрендә узган ярышларда катнашты. Менә әйтеп узырга кирәк, Илмир Сыңгыр арада ул яңа алымнар куллана башлады. Татарстан чемпионатында Булатка хәтта ауыл хуҗалыгы чемпионатында дип әйтик мә. Турнирында ул шушы алымнарны кулланып көндәшләрен тиз генә зур өстенлек белән җиңеп чыккан иде. Менә астан нәкъ менә кырсак белән иттереп җибәреп подбив дебатыбыз инде. Шул алымны куллана, ләкин кайбер вакытта менә килеп тә чыкмаска мөмкин, кызганычка каршы. Ну, күп күп алымнар инде барысында билгеле бар көрәшчеләргә яңаны әгәр правилалар үткәрелсә, правил үткәрелсә, может яңа действиялар булып чыгуы бар. Хәзер менә киләсе елга уже бераз правила үзгәрә. Менә кайбердан тышка чыгарга ярамый, билбауны бушатырга ярамый. Кызыл сөйгеле көрәшчегә менә кисәтү бирәләр. Ул менә бу егетне, менә Ырымбур егете Айрат Самигуллин. Илмирның хәтта видеолар карап утырган урыннарын күреп тордым. Менә көндәшен ничек өйрәнү нәтиҗәсе. Хәтта ошаган җирендә дә Илмир Тухватуллинның көрәшен карап утырадыр. Тренировочка кешеләр бак шулай эшләләр, тренерлар аларның исенең соперникларын көрәшләрен карап, анализируя итеп, нисикаларга алардан чикрашергә уже схема составляют. Поэтому, конечно, так просто они не выходят бороться. Они уже и тренеры видят, как он борется во время вот турнира идет, борьба уже смотрит за ним, и сразу же какие-то действия, где противодействия какие-то надо будет оказать. Вот, поэтому заранее уже схема борьбы. Менә әле генә карадылар. Безнең бирделәр кызыл сөргә көрәшчегә Илмирга кисәтү. Ләкин Илмир инде шулай ул тәҗрибәле көрәшче. Шунда сөйләсе килә, менә килгән һәрбер кешедә шушы без комментарийны бергә алып барган кешеләр белән сөйләйбез. Көрәш Федерациясы, Россия Көрәш Федерациясының игътибары сезгә хәтле үк барып җитәме? Шул турыда сөйләгез әле. Конечно, ул менә бу көрәш бик файдалы. Без балалар, килгән балалар монда карап өйрәнәләр, өйрәнеп анда кайткач уже үзләре ушул әләмләрне эшләп калалар. Вот бу бик файдалы, конечно. Менә тагын яхшы прием үткәрде. Менә Илмирның ачуын чыгаруның нәтиҗәсе. Шул. Әлбәттә инде көрәшчеләрен дә аңларга була. Алар менә матур көрәш үрнәкләре күрсәтергә телиләр. Шуңа күрә кайвакытта хаталанырга да мөмкиннәр. Менә хәзер үзен кулга алып, тиешле алымнарын тиешле эшен эшләп бара нәкъ менә Илмир. Конечно, не ошибается, как говорят по-русски, не ошибается тот, кто ничего не делает. Борец хочет чего-то добиться, и кто-то хочет быстро. А когда необдуманно быстро начинаешь действовать, где-то могут быть ошибки. Поэтому, естественно, бывают ошибки. Никто от ошибок не застрахован. И думаю,
Думаю, эта борьба еще будет там минута 34. Очень интересно. Парень с Оренбурга. И тоже не подарок, смотрю. Вот, значит, тренеры поработали, видите, все. Мына аякларында калды экен даши. Яшыл сөйлөгүлө спортчу бул ширакта Самигулин Айрат. Тамашачыларга да эти бузурга керек. Алым бик матур болорго мүмкүн, лекин син аягында каласың экен. Ага бея берилбей. Ага оценки не делается, да. Вот поэтому была попытка, но на ногах остался. Вот. Это уже не оценивается. Очень-очень интересная, напряженная борьба идет, еще время есть. Мне шушу алымнарны Илмир бүгінгі күнде Россия Крэш чемпионатында да қолдана. Кендешен барған реттен көтеріп, кесек кіне қырсақ білеттіріп жіберіп, яғни подбив білен солырға. Бұл қысқа Крэш деп етерге керегінде амплитудалы түгіл, бұл Билбауға ярақлаштырылған болса керек. Ну, был биш, агар, как, если сказать, как коса на камень, это два таких сильных борца встречаются, так просто подбива не будет, красивого, высокого подбива. Поэтому тут уже такая очень напряженная борьба. Если, ну, борец может менее квалифицированный, он может так попасть на такой прием. Все, уже у меня было. Мне вақыт тамам. Әлбәтте, инде зор үстендік белән жеңіп шықты біздің Илмир Дұхватуллин, Татарстан Республикасынан. Біз сіздің белән әлеге сау болашабыз. Рахмет өзіңіздің мәгълүматтарыңыз үшін. Әйде, сау болыңыз.